Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле, матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген халыкара рентгенологлар көнен билгеләп үтәләр. Шулай ук шаяннар һәм тапкырлар өчен истәлекле халыкара КВН көне. Россиядә исә Себер көне. Ә менә республикабызда зур уңыш белән Ночь искусств акциясе гөрләп узды. Казанда беренче тапкыр мәркәзебезнең әйдә баручы мәдәни учаклары Ночь искусств исемләнгән чара уздырды. Шәһәребездә бер юлы 59 мәдәни вакыйга булды. Концерт программалары яңгырады, күргәзмәләр ачылды, мода театрлары яңа коллекцияларын тәкъдим итте. Чарада шулай ук республикабызның театрлары, популяр җырчылар катнашты. Масштаблы Ночь искусствның инициаторы булып республикабызның милли музее чыкты. Иң актив катнашучылар арасында Муса Җәлил музее да бар иде. Шушы сәнгать төненнән әлбәттә инде Милли музейда, Татарстан Республикасының Милли музейда читтә калмады. Һәм гомумән алганда Казан шәһәрендә һәм безнең Татарстаныбызда бу акцияга бик күп музейлар, китапханәләр, мәдәният учаклары катнашты. Һәм без дә инде шушы акцияга бик теләп катнашырга булдык. Казанлылар һәм башкалабыз кунаклары чараны шатланып каршы алды. Ә оештыручыларга Ночь искусств акциясы елда зур итеп уздырырга дигән теләкләрен белдерделәр. Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев юбилей елында Түбән Камада бер көн эчендә 10-га якын чара уздырды. Толырак алдагы видео язмада булыр. Яшь курайчылар Одымнар мәктәбендә Разил Вәлиевны каршы алалар. Анда ул беренче тапкыр килә. Татарстанның халык шагыйренә полилингваль комплекс буенча экскурсия оештыралар. Мәктәп ул бит бина бер караганда. Мәктәпне нәрсә мәктәп итә? Мәктәп итә. Менә сез укучылар, укытучылар, коллектив, ата-аналар монда килеп йөри торган. Одымнар мәктәбенә Разил Вәлиев танышырга гына түгел, яшь каләм тибрәтүчеләр бәйгесенә йомгак ясар өчен дә килә. Катнашучыларның берсе Ләйлә Вәлиева. Үзем турында шигырь яздым. Тагын авыл турында шигырь язасым килә. Шундый матур үзем авыл турында. Бишек турында шигырем бар. Мин бәләкәй чактан ук шигырьләр укырга, китаплар укырга ярата идем. Һәм үзем дә автор буласым килә башлады. Һәм ахыр чиктә мондай конкурска килдем. Мин монда укытучым белән. Мин күбрәк балалар өчен язам. Мин номинациядә шуңа тәңгәл килә. Мин әкият турында язам. Темалар байлыгы искиткеч. Шаян шигырьләр бик күп. Табигать турында һәм күп әсәрләр, күп шигырьләр язылган, балаларның күзәтүе аша язылган. Менә мәктәп кенә түгел, әтияне генә түгел. Анда бар авыл темасы да, авылда инеш темасы да, бармак белән балык тотуда, әтәч тә бар, сыер ат та бар. Яшь каләм тибрәтүчеләр үз шигырьләрен Разил Вәлиев кына түгел, бер төркем язучылар каршында да укып күрсәттеләр. Аларның һәрберсенә аерым номинациядә диплом һәм бүләкләр тапшырдылар. Әйтергә кирәк, Разил Вәлиев исемендәге бәйге 1999 елдан бирле оештырыла. Кайгы хәсрәт күрә-күрә җирдә яши бар кеше. Тик синең хәсрәтеңдә юк кебек читләр эше. Кемнеңдер эте югалган кеше үзе. Ә монысының барсы әйбәт. Игътибар җитми үзе. Разил Вәлиев белән танышып, аңа кулны биреп, аның белән исәнләшеп торып, миңа бик рәхәт булып китте. Оркестр Разил Вәлиев шигырьләренә язылган җырлардан өзекләрне уйный. Татарстанның халык шагыйренә 75 яшь тулу уңайнан оештырылган "Еллар аша сөйләшү" исемле әдәби музыкаль кичә кунакларын шулай каршы алалар. Туган якка мин юбилей булмаганда да, мондый көннәрдә дә кайтырга тырышам, әмма ләкин юбилей көннәрендә кайту бөтенләй башка. Мин монда үземнең үткән тормышыма, үткәндә кылган гамәлләремә имтихан там шикелле, хисап там шикелле. Хәтта бүген юлга чыгар алдыннан хатыным Хәләл җәфтем сорый, Разил, син бүген Түбән Камага барасың бит? Әйтәм, бармыйм.
Ота ничегенде бармыйсың, сен бит жыйнап биттигән, сен көтәләр. Мин анда бармыйм әйтәм, мин анда кайтам дидем. Әдәби музыкаль кичә халык иҗаты йортында үткәрелә. Күренекле якташыбыз анда үзе белән бер төркем танылган язучыларны да алып кайта. Аркаил Зәйдулла, Газинур Мурат, Марсель Галиев, Факил Сафин, Лилия Гыйбадуллина һәм башкалар. Еллар ошо сөйләшү кичәсе Разил Вәлиев сүзләренә язылган җырлар тыңлап, аның шигырьләрен уку белән үрелеп барды. Сценарий авторы Кол Гали исемендәге Милли китапханә мөдире Гүзәлия Гыйбадуллинаны яңа форматта язган. Разил Исмәгыйлевичнең бит инде кем икәнен бөтен кеше белә. Шуннан да Тукай әйткәндәй, туеп куйган шагыйрь генә түгел, публицист та, алып баручы да, шагыйрь да, язучы да, җәмәгать эшлеклесе дә. Әдәби музыкаль кичә 2 сәгатьтән артык бара. Юбилярның Рөстәм Ганиев, Алмаз Айдар һәм Синар белән бергә Ташлык авылы турында җыр башкаруы тамашачылар өчен зур бүләк була. Ел сайын 8 ноябрьдә билгеләп үтелә торган пианист көне музыкантлар арасында популярлашып бара. Һәм беренче чиратта фортепиано кебек музыка коралына катнашы булганнарга кагыла. Фортепиано музыкасы 18 гасырда барлыкка килә һәм тиз арада тамашачы, композитор һәм башкаручыларның күңелен яулап ала. Әлеге музыка уен коралын Италиядә яшәүче Бартоломео Кристофори уйлап таба. Тарихка данлыклы фортепиано өчен язган композиторларның исемнәре кирип калган. Шопен, Лист, Чайковский, Рахманинов, Яхин. Аларның әсәрләрен бүгенге көн музыкантлары да яратып башкара. Фортепиано кешедә төрледән-төрле шатлык, сагыш, хәтта күз яшьләре хисләрен уятуга сәләтле уникаль музыка уен коралы. Фортепиано уен коралы турында күп санлы мәртәбәле конкурслар лауреаты Зөлфәт Фәхрәзиев та яратып сөйли. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе укытучысы бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, Зөлфәт әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Сез бүгенге көндә инде безнең иң танылган яшь башкаручыларның берсе. Ә менә фортепиано музыка уен коралы белән танышу ничек башланып китте? Миңа 5 яшь булганда миңа менә кичкенә генә уенчык фортепиано уен коралы бүләк иттеләр. Әти белән әни хәтеремдә яшел төстә 1,5 октавалы гына. Менә шул уенчыкны яратып, гел шуның белән уйнап, төрле көйләр уйлап чыгарып, инде белгән көйләрне уйнап, шул уенчыкка, инструментка гашыйк булдым. Һәм инде әти-әниләр уйламыйча мине музыка мәктәбенә илтеп, фортепиано классына бирделәр. Сез бит музыкантлар гаиләсеннән. Дөрес, әти дә, әни дә минем алар халык уен коралларында уйныйлар. Энем инде әти ягына китте, ул баян уен коралын сайлады. Мин менә үземнең инструментым фортепиано булды инде. Фортепиано үзенчәлекле, әлбәттә, уен коралы. Аны яратмыйчан чын пианист булырга мөмкин түгелдер дип әйтәсе килә. Менә сез үзегезнең сайлаган һөнәрегезне, фортепианоны кайсы яклар өчен яратасыз? Менә фортепиано турында нинди матур эпитетлар әйтә аласыз? Беләсезме, фортепиано ул шундый инструмент, шундый ак, саф, тавышлы һәм бернинди уен коралына охшамаган тавышы белән, һәм шул ук вакытта фортепиано белән без бөтен оркестрда булган инструментларны күрсәтә алабыз. Тембр белән, ничектер үзенең тавышы белән, үзең синең колагыңда булган тавыш белән менә тыңлаучыларга кадәр шул төрле инструментларны ничектер күрсәтә ала. Менә бу инструмент. Шуңа күрә ул бер яктан бер төрле генә тавышы белән, икенче яктан бик бай. Беренче тапкыр фортепиано клавишларына кагылганда,
Менә сезнең өчен әле билгеле булмаган шундый уен коралы булганда, гастрольләр вакытында мәсәлән, яисә инде башка берәр шундый чыгыш ясарга туры килгән җирдә танышуны нәрсәдән башлыйсыз? Әлбәттә инде ул төрле әсәрләрдән беренчедән инде ничек ул сиңа җавап бирә. Без инде музыкантлар гел инструментны ничектер гел тере ничек дип әйтергә, Тере холыклы дип әйтергә. тере холыклы дип кабул итәбез һәм мөрәҗәгать иткәндә ул безгә гел җавап итә инде. Һәм беренчедән инде уйнап караганда тыныч әкертен генә мелодия белән башлыйсың, аннары виртуоз пьесаларын уйнап караганда инде аның бөтен көчен, бөтен мөмкинлекләрен күрсәтә, дөрес. Дуслашырга кирәк, һәр хәлдә шулай бит. Әлбәттә, дөрес. Сез күп санлы танылган мәртәбәле конкурслар лауреаты Зөлфәт. Менә бу уңыш нәрсә ул сезнең яктан? Бу чыннан да көн сайын күп итеп менә бу репетицияләр ясаумы, көн сайын берничә сәгать шөгыльләнүме? Әллә инде шулай уңай килеп чыккан мөмкинлекме? Югыйсә инде менә әйтүемчә үз өстендә эшләүме бер туктаусыз? Әлбәттә инде бу көн сайын 5-6 сәгатьле тренировкалар дип әйтергә гел үз өстеңдә эшләү, ләкин синең үзеңнең теләгең булмаса, талантың булмаса, ул тренировкалар шөгыльләнү белән генә җиңеп булмый, яулап булмый үрләрнеме? Уңышсызлыклар булган бармы сезнең биографиягызда дип әйтегәндә? Һәм булса, сез аларга ничек карыйсыз? Бик күп. Шуннан әйткәндә, студент вакытта, мәктәптә укыган вакытта ничә генә конкурсларда катнашмадым инде мин. Төрле вакытлар булды. Кайчакта менә иң финал турынга үткәнче сине ыргытып ташлыйлар конкурстан. Кайчакта инде финалда уйнаганда да үзеңне ничектер начар хис иткәнгә күрә ничектер бик уңышлы килеп чыкмый инде. Ләкин барыбер инде ул инглизчә әйткәнчә experience, ничектер үзеңне яңа көчләр белән икенче ярышларга әзерлисең һәм үзенә бер сынау инде ул. Тәнкыйтькә ничек карыйсыз? Критиканы ничек кабул итәсез? Шуннан әйткәндә, күп критика ишеткәнем юк. Ишетсәм инде ул бик мөхтәрәм кешеләрдән, зур музыкантлардан. Флора Ибрагимовна Хасанова сезнең остазыгыз, сезнең укытучыгыз. Ул сезне ничектер айруча яратты кебек, менә анарда укыган елларда. Вот он получил премию какую-то, не помню. Я была членом жюри. Ко мне подошли родители и сказали: мы хотим, чтобы он учился в Казани, они в Челнах тогда жили. У вас в 10-летке, это школа при консерватории. Вот, я посмотрела на него, стоит маленький, кругленький, пухленький, вот с такими глазами, вот с такими ресницами, и смотрит на меня такими невинными глазами, очень маленький. И видно, что он любимый ребенок, ну, Иркябала, как говорят татары, да. Я говорю родителям, ответила, я говорю: а где-то он жить-то будет, где? Ну, пока в интернате. Вот тут мне его жалко стало, я говорю: вы что? А кто же его на ночь целовать будет? Он уж такой маленький. Беренчедән инде әйтәсе килә бик зур рәхмәт Флора Ибрагимовнага, чөнки ул мине Чаллыдан, Ярчаллыдан күреп Казанга чакырды һәм махсус мәктәптә укырга 7нче класска менә мин кердем һәм шуннан 2005 ел иде инде ул. 2005 елдан менә консерватория беткәнче мин Флора Ибрагимова белән бергә шул аның классында укыдым инде. Күбрәк лирик якны бәлки ул миңа ничектер булышкандыр инде. Ашырга. Менә Рөстәм Яхинның әсәрләрен бик яратып уйнады инде ул миңа. Аның әсәрләре белән
әсәрләрен биреп, мин дә шул әсәрләрдә бик яратып өйрәндем, уйнадым концертларда. Менә шул. Зөлфәт, ә музыка бөтен сезнең тормышыгызны яулап алганмы? Әллә инде башка төрле кызыксынуларга да урын табасызмы? Менә кечкенә булганда мин хәтерлим, мин төрле мәктәпләргә йөри идем, әниләр белән. Кечкенә вакытта. Төрле түгәрәкләр турында сүз бар. Әйе. Ул шахмат мәктәбе инде, минем әти бик шахмат ярата иде. Аннары вокал, бик җырларга ярата иде, мин әти-әниләр белән йөри идек вокал түгәрәгенә. Аннары бию хәтерлим. Әйе. Хәтта флейта классына да йөрдем мин. Сезне әти-әниңез шулай төрле яктан ачырга тырышканнармы? Әллә инде бу үзегезнең теләгегез идеме? Менә анысын әйтә алмыйм. Димәк, уртак булган. Әйе, уртак булган. Миңа бик ошый иде инде барысы да. Һәм бу тормышта кирәк булдымы сезгә? Ничә уйлыйсыз? Әлбәттә. Менә шахматны хәзердә яратып уйныйм, үземнең улымны хәзер өйрәтәм инде. Ничек әйтим, флейта инде ул безнең иң матур уен коралы, бик яратып тыңлыйм. Хәзер уйный алмасам да яратам ул инструментны. Ә җырларга инде без барыбыз да яратабыз. Җыр инде ул безнең иң беренче инструментыбыз һәр кешенең. Зөлфәт, сез барыгыз да музыкантлар булгач, әти-әнигез, бөтен гаиләгез, инегез, тормыш иптәшегез бергә күмәкләп концерт программасы әзерләү турында уйлар юкмы? Уйлар бар, әлбәттә, менә минем энем Сәйдәш белән. Ләкин бүгенге көнгә уйлар тормышка ашмаган. Ләкин менә ул да соло уйный, мин дә соло концертлар куябыз һәм 29 ноябрьдә Салих Сәйдәшев исемдәге зур концертлар зарында булган концертка барыгызны чакырам. Монда әле сезнең шәхси сольный программагыз булачак, име? Туганнарыгыз тамашачы булып кына катнашачаклар. Бу юлы әйе. Тамашачылар өчен нинди программа әзерлисез? Нинди әсәрләр яңгырayacak? Беренче бүлектә ул Шубертның экспромт булачак, Бетховенның Апассионата дигән сонатасы булачак. Икенче бүлектә Рахманиновның әсәрләре музыкаль момент һәм Бах, Яган Себастьян Бахның скрипка өчен партициясеннән фортепиано өчен эшкәртелгән 3 бию. Әгәр дә вакытны кире борырга мөмкинлек булса, яңадан менә бу һөнәрегезне сайлар идегезме? Бер уйлаусыз. Булыр иде, бер уйлаусыз. Ой, иң матур җавап, кыска һәм шул хәтлек матур. Мин сезне чын күңелдән бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәм. Бүген истәлекле көн сезнең өчен һәм инде менә бу фортепианоны һөнәр итеп сайлаган гына түгел, яратып тыңлаучылар өчен дә миңа калса бүген шундый матур бер бәйрәм. Матур итеп уздырыгыз бүгенге көнегезне, уңышлы булсын. Һәм инде алдада сезгә яңа үрләр яуларга теләк белдерәбез һәм тапшыруларыбызда көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Тапшыруыбызны без пианист Зөлфәт Фәхразиев башкаруындагы әсәр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.